Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 22 май пәнҗешәмбе көне, атна кичен. Әнкарада 13 сәгать. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында Төркиянең тышкы сәясәте программасы, соңгы хәбәрләр һәм татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге язмасын тәкъдим итәрбез. Тапшыруыбызны соңгы хәбәрләр чыгарылышы белән дәвам иттерәбез. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган Төньяк Кипр Төрек Җумһурияте Төрки дәүләтләр оешмасына кертелмәгән очракта Төрки дөньяның тулы булмавын әйтте. Ул шәршәмбе көнне Венгрия башкаласы Будапештта узган Төрки дәүләтләр оешмасының рәсми булмаган саммитында Төньяк Кипр Төрек Җумһуриятеннән башка Төрки дөньяның гаилә рәсеме һәрвакыт тулы булмаячак дип белдерде. 2022 елның ноябрендә Төньяк Кипр Төрек Җумһурияте Сәмәрканд саммитында оешманың күзәтүче әгъзасы булып кергән иде. Без Төрки дәүләтләр оешмасына күп киртәләрне, кыенлыкларны һәм каршылыкларны җиңеп чыктык дип әйтте Төркия лидеры һәм булай дәвам итте. Әлбәттә, алда әле озын юл бар, ләкин мин безнең бергәләп максатларыбызга ирешәчәгебезгә ышанам. Эрдоган Урта коридорның көнчыгыш белән көнбатыш арасындагы мөһим юнәлеш булуын белдерде һәм аның уңышлы булуы өчен Төрки дәүләтләр оешмасы кысаларында ныграк хезмәттәшлек итәргә чакырды. Эрдоган Газзага кагылышлы буларак модерн чорлар тарихында иң зур гуманитар фаҗигаларның берсе дип атады һәм Берләшкән Милләтләр оешмасы кисәтүен хәтерләтте. 14 мең сабый ашыгыч ярдәмсез үлем куркынычы астында. Русия илбашы Владимир Путин узган айда Русия көчләре Украина гаскәрләрен бу төбәктән чыгарганнан соң беренче тапкыр Көнбатыш Курск төбәгенә сәфәр ясады. Кремль шәршәмбе көнне Путинның сишәмбе Украина чиге янында урнашкан Курски төбәгенә баруын белдерде. 2024 елның августында Украина көчләре Курск төбәгенә көтелмәгән һөҗүм ясады. Бу Киев көчләренең 2,5 еллык сугышта иң зур чик аша һөҗүме булды. Ләкин Русия гаскәрләре Украинарны 9 ай эчендә бу төбәктән чыгарды. Украина бу төбәктән чыгарылуын расламады. Путин әле төзелеш барган Курск атом электр станциясе 2гә барып, сайлап алынган үз ихтыярилар белән ябык очрашуда катнашты. Шулай ук ул вакытлыча губернатор Александр Хинштейнга Кремльнең әле дә үз йортларына кайта алмаган, күчеп киткән гаиләләргә айлык түләүләрне дәвам итү идеясын яклавын әйтте. Русиянең 2022 елда Украинага һөҗүменә 2 елдан артык вакыт узгач, Украина 6 августта иң көчле һөҗүмен башлап, дроннар һәм авыр көнбатыш кораллары ярдәме белән Курски төбәгенә чик аша һөҗүм ясады. Уңышлы һөҗүм вакытында Украина көчләре Курск төбәгенең якынча 1400 квадрат километрны үз контроленә алды дип белдерде. Газзада сәламәтлек саклау хезмәткәрләре Израиль армиясының камау астында булган Газзадагы өйләргә төн буе һөҗүм итүен, ким дигәндә 79 фәләстинленең якты дөньядан китүен белдерде. Израиль армиясе төньяктагы Бейт-Лахия районының көнбатышындагы өйләр һәм биналарны шартлатырга дәвам итте. Джибалия качаклар лагерендагы Тель-Эль-Заатар районында урнашкан Эль-Авде хастаханәсе җитәкчелеге җиткергәнчә, Израильнең артиллерия берлекләре хастаханәнең 3нче катына һөҗүм итте. Израиль премьер-министры Беньямин Нетаньяху хөкүмәтенең камау астындагы Газзаны тулысынча яулау ниятен кабатлады. Сугышны туктатуга караган килешүләрне кире какты һәм АКШ илбашы Дональд Трамп белән араларында буталчыклык булуы турындагы спекуляцияларга әһәмият бирмәвен белдерде. Хамас исә күп тапкыр сугышны туктату, Израильнең Газзадан кире чигенүе һәм фәләстинле тоткыннарның иреккә җибәрелүе өчен кулындагы Израильле әсирләрне бер тапкырда бирергә әзер булуын ачыклады. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз.
AQSh ilbaşı Donald Trump Washingtonda İsrail ilçiligi hizmetkerlerinin ötürülüğün gayipledi. İlçilik hizmetkerleri Boşqaladagı Yehud muzeyinde uyuşturulgan bir şoradan şıkkanda otup ötürüldü. AQSh lideri Trump hem İsrail'nin AQSh'dagı ilçisi Washington DC'dagı Boşqala Yehud muzeyi yanında uzgan tünni barlıqa kilgen hem iki İsrail ilçiligi hizmetkeri yoktu. Dünyadan kitken kurallı hücumni gayiplep vakıganı Yehudlerge karşı kırıslık dip atadı. Trump Truth Social platformasında bulay dip yazdı. Yehudlerge karşı korkunu jinayetler tuktarga tiyiş. AQSh'da nefret hem radikalizmga urun yok. İlbaşı kurbanlarının ailelerinin kaygısı bilen ortaklaştı. Hücumdan soň uyuşturulgan matbuat uçraşuunda İsrail'nin AQSh'dagı ilçisi hücumda ölüşçilerinin yarışırga äzirlenüşi yeş bar buluğun aytdı. İlçi Trump'ның гаделлек министрі арadaşçılığı bilen üzine şoltıratuğun hem jitekçilikinin antisemitizmga karşı küreş için kulundan kilgenini boşqırışağına söz berüğün bildirdi. İlçi İsrail hem AQSh arasındagı birdemlikке basım yasap birden bulup kurukmayışakbız dedi. AQSh devlet serkatibi Marco Rubio da tübendegi jitkirdi. Bu kurkaklar hem Yehudlerge karşı hücum cevaplarını tapıp hükümge tapşırışakbız. Kurallı hücum Kapital Yehud muzeyi yanındagı trotuarda barlıqa kildi hem Washington polisiyası hücumşinin vakıgadan soň muzeyga kirüğün hem kulga alınıwyn dürüst dip bildirdi. Washington polisiyası şefi Pamela Smith şüphalinin Chicago'dan 30 yaşlik Elias Rodriguez buluğun aşıkladı. İsrail'nin Bomo'dagı ilçisi Danny Danon, Washington'da Yehud muzeyinde uyuşturulgan şora vaqtında barlıqa kilgen hücum Yehudlerge karşı terrorçılık, diplomatlarga hem Yehud cemiyetine ziyan kitirүү kızıl sızıqны uzu degen söz. AQSh jitekçiliginin bu jinayetini boşqaruşlarga karşı işke kirişeşegine ışanabız. İsrail dünyanın her yerindegi vatandaşların hem vekillerin saqlayışak dedi. Polisiya şefi matbuat uçraşuunda bildiriyorsap ilçilikte vazifa boşqargan hizmetkerlerinin şerşembe kişki saat 9 siresinde muzey yanında kurallı hücumga duşar kalığı haberin aluların aytdı. Resmi zatlar vakıga urununa kilgende bir irat hem bir xатын kızның suluş almağın küre aşığış yerden kürsətü türkümlerinin barlık tırışlıklarına koramastan ikisinin de ölüğü aşıklandı. Muhterem tınlauşlar, siz Türkiye Oaz Radyosu'nda soňgy haberler tınladınız. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. İnca Ankara, Radio Sedaye Türkiye. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdi Radyo Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turquía. Esta es La Voz de Türkiye. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Türkiye. Юфлет Зări и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا Türkiye Radyo'da. خصومت Türkiye Zayını Radyo Gayanı. Eterçiye Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye Ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatınla Türkiye Avazı Radyosu. Evo İfonitis Türkiye. Ovdi Radyo Glas Türkiye. Kita Radio Muria Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, Sauti ya Turkiye. Este es Radio Voz de Türkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Ovozi Radyosu. It Türkiye hangi radyoya? Ovdi Radyo Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Türkiye'nin tışqı siyaseti.
Türkiye'nin тышкы сәясәте тапшыру тизмәбезнең бу бүлемендә Кырым татарларының 81 ел дәвам итүче сөргүне турында сүз барачак. Тапшыруны халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Догач Ипәк әзерләде. Моннан 81 ел элек 1944 елның 18 майы иртәсенең 1 сәгатьләрендә Кырым татарлары яшәгән өйләреннән тартып алынып кешелек тарихының иң рәхимсез сөргеннәреннән берсенә дучар ителде. Сталин җитәкчелегендәге Советлар идарәсе Кырым татарларын масса күләм рәвештә ватаннарыннан сызып атырга карар бирә. Бу карар фашист Германиясе белән хезмәттәшлек итүләре турындагы нигезсез гаепләүләр аркасында чыгарыла. Югыйсә меңнәрчә Кырым татары шул ук вакытта Кызыл армия сафларында ватаннары өчен сугыша. Бер төндә Совет берлекләре дистәләрчә мең кораллы гаскәрләр белән бергә Кырымдагы һәр татар өенә басып керә. Гаилә әгъзаларын дивар буена тезеп өсләренә мылтык төзи һәм 15 минутта җыенырга боера. Хатын-кызлар, иратлар, картлар, балалар барысы да сак астына алынып йөк вагоннарына төялә. Сталин әмере белән якынча 200 мең Кырым татары ул көнне бабалары җиреннән кубарылып сөргенгә җибәрелә. Берни аңламаучы кешеләр вагоннарга куып кертелә һәм бик астына алына. Тыгызлап тутырылган һәм бикле вагоннарда халык һавасызлык, сусызлык һәм ачлыктан тиз арада үлә башлый. Сөргенгә җибәрелүчеләрнең зур өлеше хатын-кызлар, балалар һәм картлардан тора, чөнки иратларның күбесе ул чакта фашистларга каршы фронтта сугыша. Атналар буе дәвам иткән поезд юлчылыгы Кырымнан Урта Азиянең көйдерүче далаларына таба барганда исәпсез җан ала. Бигрәк тә балалар һәм картлар ачлык, сусызлык һәм авырулардан бер-бер артлы күзләрен мәңгелеккә юма. Никита Хрущев еллар узгач бу дәһшәтне таный һәм Кырым татарларының якынча 46%-ның сөргенгә китешли юлда үлүен ачыклый. Совет режимы 1989 елда Кырым татарларының хукукын таныды һәм сөрген карарын канунсыз дип игълан итеп халыкның кире кайтуына рөхсәт бирде. Ватаннарына кайткан якынча 300 мең Кырым татары рус идарәчеләренең дискриминациясе белән очрашты. 2014 елда Украинада башланган кризис ахырында Русия халыкара хукукны санга сукмыйча Кырымны канунсыз рәвештә аннексияләде. 2016 елның апрелендә Кырым Татар Милли Мәҗлесе экстремист оешма дип игълан ителде һәм эшчәнлеге тулысынча тыелды. Өстәвенә Кырым татарларының лидеры Мустафа Абдулҗамил Кырым углы һәм Рифат Чубаровтан башлап бик күп танылган шәхеснең Кырымга керүе тыелды. Бу чорда Кырым татарларының телен, мәдәниятен саклау тырышлыкларын киртәләү очраклары ешайды. Милли телдә белем бирүче мәктәпләр ябылды. Милли мәгълүмат чаралары эндәшмәскә мәҗбүр ителде. Бу басымнар Кырым татарларының үз ватаннарында тагын бер тапкыр икенче сыйныф мугамәләсе күрүенә, хәтта бер өлешенең кабат мөһаҗир булуына китерде. 1944 елгы сөргендә аталарын югалткан Кырым татар гаиләләре дистә еллар узганнан соң балаларының да чарасыз рәвештә юкка чыгуына шаһит була. 1944 елда башланып төгәлләнмәгән сөрген 2014 елда башка төрле юлдан кабат җанлана. Кырым татарлары тагын бер тапкыр басым һәм зулымга дучар булып, үз ватаннарында читкә тибәрелде. Төркия Җөмһүрияте Кырымның 2014 елгы басып алынуы һәм аннексиясын танымавын беренче көннән үк бөтен дөньяга ишеттерде. 11 ел узуга карамастан ил бу позициясын ныклы рәвештә дәвам итә һәм Кырымның фактик хәлен танымавын, Украинаның җир бөтенлегенә теләктәшлеген һәр форсатта ассызыклый. Сиксән бер ел дәвам итүче бу авыр имтихан Кырым татарларының ихтыярын сындырмады. Киресенчә, уртак газап милли үзаңны ныгытты. Диаспорада һәм туган җирендә яшәүче Кырым татарларын бер йөрәккә әверелдерде. Төрек халкы да бу чорда кардәшләренең хәсрәтен үзенеке шикелле күрде. Кырым татарларының дәгъвасын үзенеке сыман кабул итте. Нәтиҗәдә бетмәгән сөрген төрки халыкның йөрәгендә канап торучы яра. Ул бары Кырымның бәйсезлеген һәм Кырым татарларының
лайыклы тынычлык һәм үсешкә ирешү белән генә төзәлер. 81 ел бетмәгән сөргеннең хикәясе бер үк вакытта бирешмәгән милләтнең көрәшенең хикәясе. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тизмәбезнең бу бүлемендә Кырым татарларының 81 ел дәвам итүче сөргене турында сүз барды. Тапшыруны халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дугач Ипәк әзерләде. Төркиянең тышкы сәясәте. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиягә татар һиҗрәтенә багышланган тапшыру тизмәбезнең бүгенге 21-нче бүлегендә Муса Жаруллах биги турында сүз алып баруыбызны дәвам итәбез. Үткән язмада Муса бигинең югары белем алып Рәсәйгә кайткач, белем һәм җәмәгать эшчәнлегендә актив роль алуы турында әйтеп узган идек. Биги бу елларда җиң сызганып дини хезмәтләр өстендә эшли башлый. Ул үзенең кыйммәтле хезмәтләрен 1906 елдан башлап нәшер итә. Хезмәтләре нәтиҗәсендә озакта үтми Рәсәй мөселманнары арасында ат казана. 1909 елның ахырында исә ул мөгаллимлек вазифасына да керешә. Муса биги Оренбургтагы мәшһүр Хөсәйния мәдрәсәсендә шәкертләргә белем бирә башлый. Анда ислам хукукы, гарәп теле һәм әдәбияты, диннәр тарихы турында лекцияләр укый. Шушы чордан башлап Муса биги үзенең язмалары астына Муса Жарулла дип кул куя башлый. Мәдрәсәдә ул укыткан дәресләр олы тавышка юлыша, нәтиҗәдә ул укытучылык вазифасыннан аерылырга мәҗбүр була. Муса биги 1910 елларда Коръәнне татарчага тәрҗемә итү өстендә эшли. 1912 елны хезмәтен тәмамлый, әмма кайбер мөселман дин башлыклары арасындагы барлыкка килгән бәхәс һәм Оренбург мөфтиенең кискен тискәре бәяләве аны бастыруга комачаулый. Дин әһелләре илаһи Коръән сүзен тәрҗемә итү кирәк түгел, күп санлы аңлатмалар белән файдалану җитәрлек дип аңа каршы чыга. Кызганыч, аның бу олы хезмәтенең язмышы бүгенгесе көнгә кадәр билгесез. Аны үзе белән эмиграциягә киткәндә янына алуы билгеле. Ләкин васыят итеп Төркия милли китапханәсенә тапшырылган китаплар арасында Коръән тәрҗемәсе юк. Бәлки киләчәктә шәхси архивларда табылыр дигән өмет бар. 1914 елда «Исторический вестник» журналында Федотовның Муса биги хакында мөселман Лютер исемле мәкаләсе басылып чыга. Анда Муса хәзрәтнең кайбер оригиналь карашлары аңлатыла. Муса бигинең Рәсәйгә кайтканнан соң 1917 елга кадәр чорын иң уңышлы чор дип атарга мөмкин. Ул җәмәгать эшчәнлегендә актив катнаша, әсәрләр яза, мәдрәсәдә шәкертләр укыта. Булар белән бергә сәүдәгәр Мөхәммәд Галим Максутовның Петербургтагы Әманат нәшрияттәнең милектәше була һәм бу типография өчен махсус шрифтлар эшләп чыгара. 1917 елда февраль революциясе көннәрендә Муса биги Бөтенрусия мөселман корылтаенда актив катнаша. 1917 елның маенда Мәскәүдә Бөтенрусия мөселман корылтайы әгъзасы итеп сайлана. 1917 елның ахырында Петроградның Җәмигъ мәчетенә имам булып билгеләнә. Әл-Минбар исемле гәҗит бастыра. Аннан Совет хакимияте белән хезмәттәшлек итәргә тырышып карый. Активистлар белән бергә мөселман җәмгыятенең уставын төзи, татар балалар өчен татар телен, тарихын һәм төрки татар әдәбиятын укыту мөмкинлеге булган мәктәп оештыруга ирешә. 1920 елда Уфада мөселман руханиларының корылтаендагы делегатларны мөселман җәмгыятендә үзгәрешләр кору тәкъдимнәре, мөселман милләтләренә өндәмә исемле үзенә бертөрле ислам конституциясе белән таныштыра. Бу чыгышның төп тезислары 1923 елда Берлинда дөнья күргән Ислам әлифбасы китабында бастырыла. Бу үз чиратында Бухарин һәм Преображенский тарафыннан чыгарылган Азбука коммунизмы исемле китапка җавап буларак әзерләнә. Әлеге басмадан соң биги Мәскәүдә кулга алына. Финляндия татарлары һәм Төркиянең тырышлыгы нәтиҗәсендә ул иреккә чыгарыла, ләкин Мәскәүдә 2 ел хакимият күзәтү астында яшәү шарты куела. Ул 1926 елның май аенда Мәккәдә үтәчәк конгресста катнашу өчен Совет мөселманнары делегациясе составына кертелә. Шул вакытта ул хаҗ гыйбадәтендә үтәп кайта. Аның белән
белән бу сәфәрдә Риза кызы Габдрахман Гомәри дә була. Советлар илендә басым көчәю сәбәпле 1930 ел соңында Муса Беги эмиграциягә китәргә була. Бу адымы белән ул үз гомерен генә түгел, туганнарын, якыннарын да һәлак булудан коткарып кала. Ул көнчыгышка юл тотып Шәркы Төркстанга, аннан Әфганстанга китә. Шулай итеп Бегинең гомеренең ахырына кадәр дәвам итәчәк 20 еллык дип әйтерлек юлчылыгы, эмиграция тормышы башлана. Муса Беги бу елларда Япония, Ява, Һиндстан, Иран, Гайрак, Төркия, Мисыр, Гарәбстан, Кытай, Финляндиядә була. Үзенең әсәрләрен каләмгә алу һәм бастыруны дәвам иттерә. Гомеренең соңгы елларында Төркиягә берничә тапкыр бара. Төркиядәге дуслары аңа Төркия ватандашлыгы да алырга тырышып карыйлар, ләкин бер нәтиҗә чыкмый. Бу хакта Гаяз Исхакыйның кызына язган хатларында да искә алына. Ул үзенең китапханәсендә Төркия милли китапханәсенә тапшырырга васыять итеп калдыра. 1947 елда Беги СССРга гаиләсе янына кайтырга омтылып карый, Икенче бөтендөнья сугышында Алман әсирлегенә төшкән улы белән хат алыша. Гомер буе диненә, милләтенә хезмәт иткән, аны агартырга тырышкан фидакарь зат 1949 елда Мисырда вафат була һәм Каһирә шәһәрендәге Хәдивия зиратына җирләнә. Озак еллар буе билгесез булган Бегинең кабере татар галимнәре һәм Татарстан Диния нәзарәтенең тырышлыгы белән 2023 елда табылды. Нәзарәт делегациясе шул ук елда аның каберен зиярат кылды. Бу ел Муса Бегинең тууына 150 ел тулу уңайы белән Татарстанда да бик галимне искә алу чаралары үткәрелсә, бик әйбәт булыр иде дип Муса Беги хакындагы язмабызны төгәллибез. Мөхтәрәм тыңлаучылар, фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшыру тизмәбезнең киләсе чыгарылышында очрашу өмете белән исән-имин булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Төркия авазы радиосы һәр вакыттагыча яныгызда. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 килогерц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр www.trt-dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 ортада 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр www.trt-dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.